Гүжілдеп тұрған тауышны ишетәсезме? Ул безнең квадрокоптер түгел, бал кортлары. Чөнки соғытка килеп керү белән мине умарталыкка алып киттеләр. С корабля на бал дигәннәре шушы буладыр инде. Ярый, бүгенге сәфәребезне шулай башлыйк. Җәмәгать киттек әле без. Алдага тапшырып, bütün булган киемнәрне өскә киеп бетереп, аллергия булса бетсе баш, съемка башланды гына әле. Менә кортлар тими дип әйттеләр. Хәзер тикшереп карыйбыз. Бисмилла. Алсу ханым 20 елдан артык тәҗрибәсе булган умартачы. Даими сатып алучылары Мәскәүдә, Сургутта, хәтта Германиядә бар. Быел умарталыктан 1 тонна бал җыеп алды һәм яңа елга кадәр аны сатып та бетерәчәк. Бу печатләгән дип атала инде. Өлгергән бал. Өлгергән бал. Мошнага печатләп бетерергә тиеш. Печатләп бетермәсә, өлгермәгән бал була. Бераз мошнага калса ярый инде. Печатләмәгәне. Бу өлгергән бал. Бер адам бер флаг чыгарга тиеш. Җәй буена. Бездә җәй буена. Өзгәчләрдә инде күбрәк алалар. Шулай. Нинди токымнар бар сездә? Балкытларның. Бездә карника, среднерусский. Шулай, ике төрле. Алар карникалар алар бик тимиләр. Но балларын алгач шул инде ачуланалар. Шулай. Берне алмак элемин. Берне сезгә бүлеккә. Сезгә бүлек алым инде. Ошай. Ачлай. Аның урынына куям инде мин. Аннары потом. Күчтәнәш дигәндә Якубовичтан ким түгел инде мин. Тапшыруларда барабан әйләндермәсәм дә. Умарталыкта эш үз җаена бара торсын, ә без авылга күз салыйк. Шыгырданның 2 катлы таш йортларыннан соң Согыт урамнары ничектер күңелгә якын, без күрергә күнеккән гадәти татар авылы булып үзләренә җәлеп итәләр. Гадәти, әмма гади түгел, чөнки Согыт халкының тырышлыгы, осталыгы әллә кайдан күренеп тора. Монда да һөнәрле, кәсепле татарлар яши. Да инде зату еракка йөрмисең, өйдәгенә кердең ашап чыгып була, эчеп чыгып була, ял итеп алып була. Үз кулыңда инде. Шул. Мондый эшләрне башлар өчен менә тимер эшенә кереп китәр өчен нинди инструментлар кирәк? Иң еш куллана торганнары нәрсәсе? Иң еш куллана торган инде болгарка бездә, тагын сварка, аннары шул компрессор кирәк инде. Бу ярга компрессорсыз авыр кистичка белән генә булмый. Чистота чыкмый. Менә оборудованиега, үзеңә кирәкле оборудованиега күпме акча тоткансың шушы эшләрне башлар өчен? Точносын санап та караман инде. Каждый ел берсәк. Башта болгарка белән сварка иде. Аннары станогын чәчәкләр биклетергән менә тимердән. Шуларны алдык. Аннары инде машина тоже шабашта эшләйде ул вакытта. Машина иң беренче булды. Шул газель. Авылның тарихи кәсепләрен барлар өчен мәктәп музеена юнәләбез. Агач эшләнмәләренең күплеге, төрлелеге шунда ук күзгә ташлана һәм авыл халкының электән урманга да таянып яшәгәненә ишарәли. Согыт осталар авылы булмаса, бу кадәр экспонат җыелмаста, сакланмаста иде. Авыл халкы в основном игенчелек белән шөгыльләнгән. Кемдер терлек асраган, нигездә игенчелек белән шөгыльләнгән. Бер күп булган безнең авылдашлар арасында дигет сатучылар, алар каяндыр Самара, Сембер якларыннан дигет алып кайтканнар. Ул вакытта арбалар, авылда күп булган, атлар күп татканнар. Шуңа күрә дигет, арба тәгәрмәчләрен майлар өчен бик кирәк әйбер булган. Шуның белән шөгыльләнгәннәр 50-дан артык кеше дип мәгълүматлар бар менә шул китапта. Музей дигәннән аның ачык һавада урнашкан өлешенә сукланып кайттым. Мәктәп ишеге алдын матур гына түгел, эчтәлекле итеп тә бизәү дигәндә иң беренче үрнәк итеп куярлык эш башкарылган монда.
Шуарстандағы татар авыллары бойлап сәфәрнең 5-нче көне. Һәм биредәге күп кенә гадәтләргә, һәм шул исәптән сөйләмгә дә ияләшеп киләм инде. Үземә яктырган сүзләр дә байтак багай телефоннан туган яклар белән сөйләшкән вакытта әйтеп куялар, нәрсә сөйлисең син дип сорыйлар. Музейда булудан файдаланып, кайбер кызыклы сүзләрне сезгә дә әйтеп узасым килә. Мәсәлән, Согыт авылында атлаган сайын диярлек очрый торган сиртмәле кое. Без аны сиртмәле дип әйтәбез, биредә ул шүлекмәле кое дип атала. Аннан соң фонда тора, бик матур булып, Габделфат Сафинның яраткан Уфалла арбасы. Биредә ул да мәдәк дип атала, мәсәлән. Алайда, менә ияләшкән әйберләргә караганда, ияләшмәгән гадәтләр, ияләшмәгән юлалар хайран күренә бит әле. Кайберләре турында алдарак та сөйләп узырмын, ләкин иң авыры табынга ияләшү җәмәгать. Чөнки биредә һәр вакытта да өстәл артына утыргач иң беренче чиратта чәй чыгарыла. Менә 5 көн йөрим инде. 5 көнендә дә Казан артындагы гадәт буенча өстәлгә чәй чыгуга кайтып китәсе килә башлый. Ә ул вакытта мәҗлес әле башланган гына була. Нишава, кем әйтмешли? Тагын 1-2 көн йөрсәм, анысына да ияләнермен кебек. Айрыша хәзерге хәлле авылларның без күнеккән авыл кыяфәте бетә бара бит дип уйлап куйдым. Буралы кыйлар да тансыкка гына, читән гомумән бик борынгы тарих булып тоела. Авылның элекке көн күрешен менә шундый айрым күргәзмәләр итеп кенә саклап калырга мөмкиндер. Бу эшләр белән хәзер шөгыльләнергә тиңгәнгә бер студент була инде. Кызыксынып киттем дә башта школга читән үрдем. Аннан соң үземә мәтәм дөнья булгачлай ланнарга, яшьләргә калсын дип, шундый миндә мәтәм кеңелем шулай итеп китте дә, шулай тотынып киттем. Аннан соң башта бура ясадым, көй бурасы, аны саттым. Аннан мәтәм үземә дә берне истәлеккә ясап калдырыйм әле. Дөнья булгач, әллә тыраласың, әллә юк. Аннан соң кызыксындым, әтә атасыры иде. Арба ясадым да сат алып киттеләр тоже берне. Аннан соң мәтәм үземә дә берне ясыйм инде истәлеккә. Әнә дә ясады, кешеләргә ясап бирәсең дир, үзеңә ясады берне дир. Аннан соң уйладым да, тыңлап башлай уйлап баттым да, мәтәм бер атта ясап куярга инде. Шын тиредән аты да ясалган, истәлеккә дип агачлар да утыртылган, киләчәккә хыяллар да барланган. Зур җил тегермәне торгызырга уйлый Минзахит абый. Бу юлы чынын. Уйланган эш беткән эш. Тәвәккәл ул, татар Согыты. Татар Согыты дип аерып әйтәбез, чөнки аның янында гына Согыт дигән тагын бер авыл бар, анысы Шуаш авылы. Юлда килгәндә шунысына игътибар итеп килдем. Авыллар аралашып урнашканнар. Бер татар авылы, бер Шуаш авылы. Бер татар авылы, бер Шуаш авылы. Әйтерсеңлә, махсус шулай эшләгәннәр, бер милләткә, бер халыкка караган авылларны янәшә утыртмаска тырышканнар. Һәм бу урында ирексездән без бу яктагы татар авыллары тарихын сөйләгән вакытта еш телгә ала торган саклану сызыгы да искә төшә. Йомышлы татарлар шушы урыннарга күчеп килеп утырганнар, дөресрәк аларны бирегә күчергәннәр, җирләр бүлеп биргәннәр һәм менә күпчелек татар авыллары шулай башланган дип әйтәбез бит инде. Ләкин минем безнең авылларның тарихы күпкә тирәндәрәк дип ышанасы килә бит әле. Дөрестән дә 1565 елгы Писсовый кенәгәдә авыл Сугут-Татарский Сагата деревня дип теркәп куелган. Димәк, ул Казан ханлыгы чорында нигез салынган борынгы авыл. Моны язып калдырган кешенең авызына бал дамай диясе генә кала. Бал дигәннән күчтәнешне онытмыйк әле без. Умарталыкка кайтырга вакыт. Самавыр кайнагандыр. Кайчандыр бездә дә бар бал кортлары. Шуңа бабай мәрхүмнең сөйләгәннәреннән хәтерлим. Шым балның нинди булганлыгын. Куелыгы да, бер төрле төсе дә. Шуңа юкә балы булмаса инде әлбәттә чәчәк балы дигәндә галәмәт инде. Булган Шы пишәтләгән кырыеннан кәрәзе белән дә бергә ашап карыйм әле. Әлбәттә бу урында Әлмәндәр бабайның бик матур киңәше бар. Ләкин миндә мыек булу сәбәпле аны үтәгә барып җитеп булмас. Аннан соң бу балкортлар арасыннан кире чыгасы да бар бит әле. Алайда ул киңәшне мыегызга шорнап куегыз әле, күрсәтеп узабыз. Тәмле булып. Тәмле. Ey təmli bulmazsa. Bal işi ol.
Gel oğlum, getir hele. Kaşık kaslanganların getir hele, ağız kıyılarına asılap koyuk. Evet. Kov git kaçta, tiz bir tavır olur. Hemen ablay getirin. Uzak ite bir şey alıp sürüyorsun hani. Güzel. Var indi, eneğin izli çıkar, var eline koy, gel. Yarın kız babay. Ne misin? İsam. Ey, soğuy da soğuy, sin de soğuy. Татар сыгыты шундый баллы хатирәләр калдыра менә. Гомеремдә беренче тапкыр мәктәп ишек алдындагы музейны һәм җәйге шилләдә шәхси хуҗалыкта казалык җитештерүне күрдем. Тарихлы, музейлы авыл дигәч тә, эш технологиясе дигәндә бездән алдарак баручылар да бар монда. Тормышыбыз Аллага шөкер бит инде. Әллә инде методлар да бар, холодильниклар кутладык. Осушительләр бар, киптерәләр, эшләп торалар. Чатна да өлгерә. Холодильнигыбыз инде температураны саклап тора, әйдән дә осушитель дымны тарта, дымлыкны киптерә. Казы белән 4 ел элек шөгыльләнә башладым. Тутырма белән 12 елдан бирле ирем үлгәч тотындым. Итне үзем асырамыйм, итне күрше авыл Шыгырданда минем белгән кешем бар. Постоянно мин инде аның белән 4 елдан бирле бер кемнән дә алмыйм, башка кешедән, только аның белән генә. Эшләп куйган казы күпме вакытта сатылып бетә? Ничә көнгә эшләп торасыз? Бетә, мен иртәгә киләләр алырга. Әмин алып бетерәләрме иртәгә? Иртәгә бер эчкәнсендә бетә, Алла теләсә. Шуннан яңадан тотынасызмы инде? Әйе. Яңадан мин иткә заказ бирдем, иртәгә китәләр Алла теләсә. Иртәгә мәҗлесез аласы. Әйе. Татар сыгытының көләш йөзе генә түгел, үзенә генә хас хуш исе, мавыктыргыч ыгы-зыгысы да бар. Аның яшәешен борчымый гына күзәтәсе килә. Шуңа күрә исәнләшми генә килеп кердек тә, саубуллашмый гына кайтып китәбез.